Кара күз замечательная, Ошадың күңелләремә, ятларга бер кая. Эх, кара каш, кара күз замечательная, Ошадың күңелләремә, ятларга бер кая. Эх, молодец, инде, брат, вот чабылыйсың. Ой, молодец. Егетләр, нишләп утырасыз? Кара, егетләр, әле урамдан килеп барамыймы? Сезнең янга. Ие. Карыйм, юлда бер кәгазь ята, алып карасам, Кәмит Җәвит тапшыруына чакыру билеты ята. Шыттырма, Чынлап әйтәм, шыттырасыз. чынлап әйтәм. Әле әнә күрше малай үтеп барадыр, кая әнигә күрсәтим әле, әни Җәвит абый өчен үлә инде ди. Биреп җибәрдем шуңа. Карасам, Алдалыйсың инде. Чынлап әйтәм, чынлап әйтәм. Тик утырмагыз, әйдә киттек. Кая барабыз? Күрше малаена. Киттек. Тукта. Әйдә, Ләйлә апай. Ләйлә апай подружкаларын җитәкләп гүләйтергә чыккан түгелме анда? Исәнмесез? Исәнме, Ләйлә апай? Үзегездән ни хәл? Безнеке әйбәт, сез нишләп утырасың да? Кызларыгыз кая? Әй, Ләйлә апай, кызлар кайгысы түгел әле монда. Менә Ромилеме Кәмит Җәвит тапшыруына чакыру билеты тапкан. Ой, әйбәт бит инде. Әзерләргә кирәк, Ләйлә апай. Булышыгыз. Эх, малай, ну, малай, ну, Алайса, ну нәрсә инде бу, егетләр, ну нәрсә инде бу? Ну, ха? Исәнмесез. Егетләр, эш харап. Нәрсә булды, Җәвит абый? Эш харап. Менә авылга җитәрәк кенә име, машинамның искрасы төшеп калды, машина бармый. Берәр сервиска сөйрәтеп шул машинаны ремонтлап чыгарырга тиге кирәк. Беләсезме, менә капка төбенә мин әйтәм, бүген соңга калам инде, кунаклар килергә тиеш. Әле кемнәр әле? Әле кемнәр? Башкалары булса име, һич кенә дә дулкынланмас идем, борчылмас идем. Балтачлар килергә тиеш. Балтачлар! Балтачлар, ә? Җәвит абый, беренчедән тынычланыйм, ә? Без хәзер сиңа шундый сервис табабыз, име? Сиңа искра төшеп калды дисеңме әле? Ага. Рөстәм, тиз генә бер чиләк искра алып кил әле. Без проблем. Без проблем. Рөстәм, Рөстәм, кил, кил, кил. Уйнап кына әйтүем бит инде. Җәвит абый, бер дә борчылмагыз. Рамилнең кем әле синең? Кем әле анда? Бажай? Сервиста Бажай? эшли. Бажайны эшлимени? Менә шул бажайга хәзер алып барып бирәбез Җәвит абыйның машинасын. Әйбәтләп, рәтләп куйсын. Җәвит абый, балтачларга килгәндә, менә ул, без балтачлар. Сез балтачлармы? Әйтәм, сөйләшүегез гел бал төсле, гел таш бал иде, телләрегез татлы, үзегез затлы. Әйтеп торам бит, балтачлар. Их, их, егетләр, нихәл? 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 Исәнмесез, кызлар, исәнмесез? Эх, сезне күрүебезгә чиксез шатмын, Аллага шөкер. Но, менә балтачларның алар һәрвакыт сүзләре эш белән туры килә. Машинаны бушка ремонтлыйбыз диделәр. Бал булачак. Шуңа күрә Җәвит абый, А? әле минем әнием кафеда эшли, тамак авызында ялгап җибәрбез. Ул тамакның өзелгәне дә юк. Эх, яратам. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, чыннан да бүген капка төбендә Кәмит Җәвиттә көтеп алынган кунакларыбыз Балтачларның талантлы егетләре һәм кызлары рәхәтләнеп бүген сезнең белән кич утырабыз, такмак әйтәбез, уен, көлке, юмор, бию һәм инде Балтачларның әле тагын бик күп сюрпризлары булачак. Егетләр, башлыйк. Башлыйк! Раил, мин бит әле кунаклар белән танышмадым. Җәвит абый, хәзер таныштырып китәбез. Менә Җәвит абый безнең менә шушы матур, сылу кызыбыз, безнең Балтач мәдәният үзәгендә эшли, методист булып. Шуңа күрә, әгәр дә тапшыруларыгызга сценариялар кирәк икән, анда төрле-төрле әйберләр кирәк икән, безнең Лилиябезгә мөрәҗәгать итә аласыз. Раил, мин аны сразу аңладым, әнисе кафе директоры икән. Нәрсәгә? Ә? Үзем соңыннан әйтермен, Ә, ярыймы? ярар алайса. Ха, рәхмәт. Секрет булып калсын. Инде безнең Риммабыз, Җәвит абый, Риммабыз иң матур җырчыларыбызның, иң моңлы җырчыларыбызның берсе дип әйтәсе килә. Шулай ук Балтач мәдәният үзәгендә безнең ветераннар клубын җитәкли, үзе матур иттереп җырлый. Но, Рима, но бу Раилнең телләре, но мактый беләсең Әле син. бүген, әле бүген җырлап күрсәтәчәк, Аллаһ Алла биргән биргән булса. Но көтәбез, тамашачылар да көтә торгандыр. Әле менә бу ханым белән таныштырып Алла, китсәгез. Алла, Җәвит абый, Алла. Безнең Ләйлә апабыз, безнең Балтач районында Яңгул мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе булып эшли. Шулай ук җырга, биюгә, уенга, көлкегә бик оста ханыбыз дип әйтәсе килә. Ай, Лилия ханым, мин инде карап-карап торам да, син инде теге балалар бакчасында эшләгән тәрбияче шикелле җыеп алып килгәнсең балаларны. Зур итеп рәхмәт. Монысы өчен тамашачылар да рәхмәт әйтә торганнары, көчле алкышлар. Бик шат сезнең белән күрешүгә. Дөрестән дә безнең Ләйлә апабыз балалар бакчасында эшләгән кеше. Әйе. Каян белеп? Ай, беләм бит мин. Кылый ятып туры тилердән, Җәвит абый, кылый ятып туры тилердән. 25 ел эшләдем балалар бакчасында, әле мин мәдәниятта 8 елымны гына. Гаиләдә бер баланы тәрбияләү күпме авыр икәнен беләбез. Әле сез әйме ничә баланы тәрбияләп, әле олы юлга аяк бастырган кешеләрдән булса берсе буларак сезгә зур итеп рәхмәт әйтәм. Шунда балалар, балалар алар кадерле, алар якын, алар бәхетле булсыннар. Амин шулай булсын, Җәвит абый. Ну, Әйдә, әйдә, егетләребезгә күчик. Егетләр! Егетләребезгә күчик әле. Безнең Рамил шулай ук безнең Балтач мәдәният үзәгендә, урысча әйтеп әйткәндә, зав постановочной части була, татарча әйтеп әйткәндә инде ул сәхнә куелышы өчен җаваплы кешебез. Ай, бик ни, бик югары ни вазифа тапшыргансыз, бик бөек вазифа инде. Ай. Хәтта татарчага да бик тәрҗемә итеп бетереп булмый. Ну, хәзер инде бөтен сүзләр тәрҗемә итеп булмый. Инде безнең иң яшебез, иң чибәр җегетебез, иң оста баянистыбыз, Балтачыбызда булган дип әйтәсебез килә. Өйләнмәгән. Өйләнмәгән, ие. Икенче елга өйләнә. Телевизор караучы кызлар өчен аерым әйтеп куябыз. Өйләнмәгән, ну, өйләнергә җыена, ансы да бар. Аллаһ биргән булса, безнең Рәмис Ганиев баянистыбыз, молодец. Но, Рәмис. Раил, шундый итеп таныштырдың, безгә здесь нечего делать. Ярар инде, Җәвит абый. Иң матур, иң чибәр җегет кеше белән маймылдан сөйләшү белән аерылып торса шул җиткән инде. Шулай бит, шуңа күрә. Рәхмәт. Безнең иң оста биючебез шулай ук. Шулай ук Балтач мәдәният үзәгендә эшли. Эшли башлаганнан иң яше, әле генә армиядән кайтып, армия сафларыннан кайтып, безгә эшкә урнашты. Үзенең биюгә осталыкларын бик матур итеп күрсәтте. Әле безгә дә бүләк итәр дип ышанып калабыз, Аллаһ биргән булса. Рөстәм! Һәм инде Әйтә ул Рөстәм, чыннан да күрешәбез әле, әле биюеңне карап, әле, әле без әле тагын бер бәя, тамашачылар шулай бәя бирерләр. Шулай бит. Рамил, бу җегет белән үзен таныштыр әле. Нинди җегет бу? Күп сөйли бу. Бу миннән дә артык Аңласындыр сөйли. инде, аңласындыр. Бүген әле капка төбе Кәмит Җәвитне әле аны кулына тапшырырга туры килмәсә ярар, мин әйтәм. Ә? Йо, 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 йо. Бик оста алып барасыз, бик матур алып барасыз, сезнең кадәр булмый. Кабатла әле шул сүзләрне. Бик оста алып барасыз, бик матур алып барасыз, сезнең кадәр булмый. Раил, әле Кәмит Җәвиткә килеп болай мактаган кеше юк ие. Шулаймы? Ну, телләреңнән бал тама инде. Ну, Җәвит абый, ай. Раил Нигъмәтҗанов безнең Балтач мәдәният үзәгенең баш режиссеры. Көчле Раил алкышлар. Нигъмәтҗанов. Раил, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле кунакларыбыз, рәхәтләнеп, кая телисез шунда утырыгыз. Раил, утыр монда, дустым. Әйдә. Ә кызлар, гармунчы кызларга утырыгыз әле. Әйдә, үзем Әйдә, барыйм әле, бар әле, Җәвит абый. бар әле, бар әле, гармунчының. Рима, утыр әле монда. Ах, менә тагын да матурланып китә. Гармунчылар бит алар, кызлар тирә-ягына утырса, аларның уйнаулары икенче. Вообще. Әй, ну кайсы берсе әйбәт уйный, ну кайсы берсе дөньясының да шул кызлар турында гына уйлап тора. Хәтта тимәсенә дә дөрес басмашка мөмкин. Бу онытыла онытыла уйный бу. Онытыламы? Юк, онытыла онытыла уйный. Ну, өйләнгәнче шулай онытыласың инде. Ә, шулаймы? Өйләнгәч бик онытылып булмый. Хисләргә бирелеп калсын, Җәвит абый, өйләнгәчтән юкка чыгалар, әйдә. Теге бер җегет тә әйтә Уйна икән әйдә, бит. Бер җегет тә әйтә икән бит. Йөргән кызым туйда киленнең кәләшен букетын тотты. Нишләрбез инде, ничек очраштыргалаштыргалаштырбыз инде дип әйтәбез. Шуңа күрә туеңа чакырырсың, ярыймы? Дуслар, хөрмәтле кунаклар, зур итеп рәхмәт, исән-сау килеп җиткәнсез. Аллага шөкер, мин сезне капка төбендә Кәмит Җәвиттә күрүемә чиксез шатмын. Балтач районы үзенең игенчеләре белән, терлекчеләре белән, мәдәният өлкәсендәге уңышлары белән, музейлары белән, фольклор төркемнәре белән бөтен Татарстанга гына түгел, чит илләрдә дә танылган матур төбәкләрнең берсе. Сез белмим, горурланып яши торгансыз. Мин инде сезне капка төбенә чакыруымның да сәбәбе шул. Чыннан да Балтачларның ничегрәк икән, мин әйтәм, капка төбенә, авылдагы яшәешкә мөнәсәбәте. Шуңа күрә сезнең йөзләрегез балкып тора, күзләрегездә ут янып тора, җәмәгать. Бу яшьләрчә. Чыннан да әле бу кадәр яшьләрнең Кәмит Җәвиткә килгәне юк. Шуңа күрә, Лилия ханым, бүген сез өлкән кеше буларак, менә балалар дип әйттем. Мин балалар, менә болар безнең өчен балалар. Болар инде бәлки әле капка төбендә торуның, әле беренче мөхәббәт аңлаткан вакытларын Хәтерләми дә торганнар. Андый нәрсә булмагандыр да. Хәзер бит телефонда гына бөтен нәрсә, телефон аша гына, шулай бит? Безнең заманда телефон юк иде, Җәвит абый. Юк име? Уже юк иде. Без мәхәббәт аңлашканда юк иде. Андый телефоннар белән андый нәрсә юк. Өйләнмәгәнме? Җәвит абый. Теле генә бар, өйләнмәгән. Сылтау кызларны. Ярар инде, апа, ие, мин бик оялчан егет мин. Менә савып кайтасы шушыннан килеп. Ярар. Менә, хөрмәтле тамашачылар, безнең Раилебез дә өйләнмәгән икән, шул театрның, халык театрының режиссеры буларак, инде ул элек партия вакытларында булса, андый вазифада эшкә урнашкан кеше булса, ул беренче чиратта морально устойчив булырга тиеш. Һәм ул өйләнгән булырга тиеш дип башта партиягә кертәләр, башта кандидат, аннан партия члены, аннан кире җәмәгать, ну, өйләнү ул беренче урында торадыр. Но хәзер инде заманалар үзгәрде. Раил, борчылма, сиңа бу Кәмит Җәвит тапшыруыннан соң иң яхшы кызларның берсе табылачак. Алла бирса. Йөргән кызың бармы? Бар. Монсын грубо әйттең, бар дип. Матур гына әйтеп, бар. Бар. Менә мин сиңа карап торам да, режиссер буларак син йөргән кызыңа да мәхәббәтне капка төбендә театрләштерелгән итеп аңлата торгансың инде. Шулай. Шулаймы? Шулай, шулай. Ничек аңлатасың? Күрсәт әле, режиссер буларак. Юк, күрсәт, оялам мин, Җәвит абый, бик оялчан. Җәвит абый, менә партия дигәннән ниме? Бер нәрсә искә төште әле. Бер мәзәк шулай. Берәү партиягә кергән дә инде. Хәзер партия җыелыш җыйганнар. Менә син партия өчен тәмәкене ташларга әзерме? Ну, ташларга әзер. Партия кушкач, эшләргә кирәк. Менә син партия өчен хәмер эчүеңне ташларга әзерме? Ну, ташларга кирәк. Әйе, партия өчен ташлыйм. Син партия өчен кызлар белән йөрүеңне ташларга әзерме? Әзер, партия өчен әзер. Ә син менә партия өчен гомереңне бирергә әзерме? Әзер, конечно, нәрсәгә миңа шундый гомер дип әйтте. Но өйләнгәнче шулай уйлыйсың, өйләнгәч фикер үзгәрә. Беләсеңме? Өйләнгәч фикер үзгәрә, Раил дус. Шуңа күрә дә берәү дә әйтә икән бит, менә мин бер нәрсәдән дә курыкмыйм. Менә бер-бердән дә курыкмыйм. Менә Ходайдан да беркемнән дә курыкмыйм. Менә эчәм, күпме эчсәм дә беркемнән дә курыкмыйм. Хатыннан да курыкмыйсың дигәч, әле ул кадәр эчкән юк әле дип әйтә. Раил, яхшы килен, яхшы әниңә яхшы килен, сиңа яхшы хатын насыйп итсен. Ярыймы? Алла бирсә. Ләйлә ханым, сиңа сорау бирим әле. Чыннан да без инде яшьтиләр. Безнең яшьлек бик матур чорга туры килде. Чыннан да без инде авыл тормышының кайнап торган, көтү кайткан вакытларын, име, көтү каршылаган вакытларны күргән, көтү узаткан кешеләр, сыер саклаган, каз бәбкәләр саклаган кешеләр. Шуңа күрә дә хәзер авылда ничегрәк? Нәрсә дип әйтим? Минем үземә бик рәхәт авылда. Ну, яшьләр эс калалар бит инде. Нәрсә кызыктыраларын шәһәргә. Менә бүген Казанга килеп кердем, кергәч тә тыным була башлады. Мин әйтәм, Алла бирсә, кайчан төшеп, кайчан әйләнеп кайтырбыз дим. Авылда рәхәт. Но безнең авылыбыз гөрли әле, Аллага шөкер, авылыбыз зур. 200 дән артык, 240 хуҗалыгы бар. Иң мөһиме бездә колхоз бетмәде. Колхозлар гөрләп эшли бездә. Авыл шуңа яши. Балтачта колхозлар гөрли. Колхозда гөрли. Әле мин дә тапшыруга мин әйтәм, зур-зур абзыйлар килерләр инде. Бәлки мин карап мин әйтәм, бәлки берәр председатель дә килер. Сездә бит председательләр дә шундый сәнгать җанлы. Җырларга яраталар, хуҗалар җырлар. Без инде бигрәк тә аларга теге клубка берәр нәрсә кирәк булганда обращаться итәбез инде җитәкчеләргә. Шунсыз булмый. Рәхмәт инде, рәхмәт рәисебез, шуны хәтле әйбәт, беркайчан да отказ бирми булыша. Ярар, бик шат. Рамил дустым, син инде сәхнәгә, сәхнәләштерү буенча оста, мастер, гомумән синең кулдан килмәгән эш юктыр, шулай бит? Әлбәттә. Эшеңне яратасыңмы? Әлбәттә яратам. Ну, ничә ел эшлисең бу өлкәдә? Менә өченче ел китте, Җәвит абый. Өченче ел. Әйе. Өйләнгән? Юк. Сез махсус сайлап килдегезме әллә бу Ләйлә ханым болар? Алай димәң, алай димәң. Юкны сөйлисез. Чынлапмы? Барчасын да уздырып мин чыктым беренче. Син чыктыңмы или өйләндеңме? Мин чыктым. Йо, ялгыш әйтмә, Җәвит абый. Мин чыктым. Рөстәм Барда ягыннан. Пермский край. Нидә Пермский крайда. Шунда беләсез инде. Нидә Балтачта тора. Димәк, кемдә тора? Точно Балтачка чыккансың бит син. Чыкты Балтачка. Рөстәм, молодец. Әле мин әле куркып куйганым, мин әйтәм, неужели егетләрнең берсе дә өйләнмәгән икән дип. Рамил, Рамил. Эшең ошый. Ошый. Өч ел эшлисең. Кайда укыдың? Мин Казан театр училищесын бетердем. Кем классында? Мәрхүмә Тәслимә Хәләфовнада укыдым. Вот, бетердем, армиягә барып кайттым. Армия сафларына әйләнеп кайттым да Балтачка, эшкә, үзебезнең районны күтәрергә, алга. Синең кебек җегетләр күтәрә дә инде аны, шуңа күрә. Рөстәм, достым, өйләнгән, но авыз колакта, колак еракта, шатланып утыра инде шулай бит. Бәхетле бул. Барда якларында без күп йөрдек, күп йөрибез, барабыз ел саен, шуңа күрә бардаларда анда татарлар күп, башкортлар күп, алар бер милләт булып, бер туган булып яшиләр, шулай бит. Бу я татар түгел, Җәвит абый, я башкорт түгел бу. Әллә нәрсә сөйләшә ул. Бумы? Юк, моның елмаюы татар, татарча. Күрмисеңме? Биюче буларак ул елмаеп кына тора, шулай бит. Шуңа күрә, ну, өйләнгәч тормышлар көйләндеме соң? Аллага шөкер. Хатының тоже сәнгатьтә эшлиме? Әйе. Кайсы өлкәдә? Музыкальный школада. Сәнгать мәктәбендә. Биетә, җырлата. Әйе. Или син биетәсеңме? Юк, ул бии. Исеме ничек? Гөлчәчәк. Гөлчәчәк. Ну, җәмәгать, исеме дә Рөстәм, Гөлчәчәк. Шуңа күрә матур шулай гөлләргә күмелеп, матур итеп яшәргә булсын. Сезгә матур киләчәк. Кызларга сорау бирим әле. Рима, бәгърем, син нинди өлкәдә эшлисең? Мин үзем дә белмим. Сезнең кайда эшләгәнне тамашачылар шулай кызыксынып утыра торгандыр. Нинди өлкәдә эшлисез? Мин сәнгать өлкәсендә эшлим. Сәнгать өлкәсендә нинди вазифа, кайда, РДКдамы? Район мәдәният үзәгендә автоклуб җитәкчесе булып хезмәт итәм. Профессия буенча туры килә, эшегезне яратасыз? Әйе, аннан тыш ветераннар ансамбле белән, хоры белән эшлим. Ветераннарны җырлатасыз, биетәсез. Җырлар өйрәтәбез, җырлыйбыз әле менә. Әйе, әле генә менә бер конкурста катнаштык. Нинди? Я люблю тебя, жизнь дип атала. Миңа карагач, я люблю тебя. Әле теге жизнен ишетмим, әле миңа я люблю тебя. Рәхәт булып китте. Рәмис, дустым, иң яше син. Иң яше мин түгел, иң яше Рөстәм. Рөстәм икән әле иң яше. Әйе, оныткан ул аны. Оныткан ул, оныткан. Рамилдән дә олырак әле. Да. Син бу коллективка ничек килеп кердең әйт әле? Син үзең кайсы районнан? Мәдәният сәнгать институтын укып бетердем. Әйе. 17 елда һәм эшкә кердем. Әйе. Һәм кердем Балтач мәдәният үзәгендә дирижер булып, минем кул астында хәзер ансамбль, инструменталь ансамбль. Исеме? Биш бармак. Исемен дөрес кушкан, потому что дирижер булып биш бармагын болгап тора бит ул. Әлбәттә. Әллә каян исем уйламаган? Аның ансамбльдә дә биш кенә кеше. Бармак белән генә санардым. Бармак белән генә саный торган. Яратасың эшеңне? Ә? Яратмасам эшләмәс идем. Кайсы авылдан? Сосна. Соснадан. Вай, малай. Ну, менә бит талантлы егетләр инде, җәмәгать. Талантлы кызлар, зур итеп рәхмәт. Шуңа күрә молодцы. Ярар, өйләнергә ашыкма. Әле матур итеп, күп итеп акча эшлә. Аннары фатир ал, аннары инде гаилә корырсың, туйны үзең үткәрерлек булсын, ярыймы? Фатир алып тормыйм инде, өйдә, авылда җиткәч. Өй бармы ни? Конечно. Әти белән инеке. Ансы. Һәм минеке булай инде өйләнгәч. Ансы да ярый. Ремонтлар ясатты ул анда. Ремонт ясаттым. Ярар. Юк инде мин акчаны күбрәк җый дип әйтүемнең сәбәбе шул. Туй алып барырга мине чакырасың дип, шуңа күрә әйтәм. Бәгырем. Әү, Җәвит абый. Дилия. Әйдә, утыр әле яннарыма. Дилиякәй. Хәлләр. Нишлибез? Ниш. Менә шушысын яратам мин. Менә ничек бер бер нәрсә бирегез. Сөйлә әле менә үзең турында. Ничек Балтачта яшәүләр, ничек сәнгать, ничек иҗат, ничек гаилә? Сөйлим барысын да, Җәвит абый. Хәзер тыңлап кына утыр, ярыймы? Ага. Мин Казан театр училищесын тамамладым. Казан мәдәният һәм сәнгать университетын тамамлап, Буа сатира театрында эшләп кайттым бер елдан артык. Кияүгә чыгу сәбәпле, бүгенгесе көндә менә инде 4нче ел Балтач районында методист булып эшлим. Төрле мәдәни чараларны сәхнәгә куеп, спектакльләрдә катнашабыз, төрле шигырьләр сөйләп, үзебезнең райондашларны концертларыбыз белән сөендереп торабыз. Син миңа карап бер матур шигырьне сөйлә әле. Нәрсә булды бүген сиңа? Бу дөньядан мин бик ерак. Җаным хаман нидер эзли, зәңгәр болытларга карап. Уйларым йөри адашып, күңел елый шашып-шашып. Йөрәгем тулы хисләрем бүген чыкты ахры ташып. Ни булды соң? Ни сәбәптән? Ургыла йөрәгем хисләре. Әллә искә төштеме соң яшьлегебезнең айлы кичләре? Ни булды соң бүген миңа? Бу дөньядан мин бик ерак. Бик озын шигырь бу, Җәвит абый. Йокыга китәрбез. Менә тыңлап утырам. Әле син миңа капка төбендә икәү генә кебек, боларны вообще ишетмим дә, күрмим дә. Һә, кайтып китәләр алар, икәү генә утырып калабыз. Менә Буа театрында эшләгәнең сизелә. Раил Садриевның алымнары бар, шуңа күрә ул үҗәтлек, ул һәр вакыттагыча ни, шундый эмоциональ. Шуңа күрә зур итеп рәхмәт. Ник очрадың кабат юлларымда, нигә күңелемне кузгаттың? Ә мин сине оныткандай идем, сүнгән хисләремне уяттың. Сөю ялкынында янар өчен, тергезәм мәхәббәт учагын. Җиңә алмыйм шашкан йөрәгемне, ачсаң иде кайнар кочагын. Бик тырышкан идем синсез генә, туар таңнарымны үзгәртеп, сине калдырып киткән сагышларымны йөзгән болытларга өләшеп. Сөю ялкынында янар өчен, тергезәм мәхәббәт учагын. Җиңә алмыйм шашкан йөрәгемне, ачсаң иде кайнар кочагын. Да. Уйларымны учлап сипкән идем, көзләрнең елак җилләренә. Ак карларга гына серем сөйләп, сыендым буран көртләренә. Сөю ялкынында янар өчен, тергезәм мәхәббәт учагын. Җиңә алмыйм шашкан йөрәгемне, ачсаң иде кайнар кочагын. Җиңә алмыйм шашкан йөрәгемне, ачсаң иде кайнар кочагын. Ачсаң иде кайнар кочагын. Ой, Рима! Рима Фассахова! Эй, Рима каем, утыр. Бу тавышкайларың кайда югалып яттың син, ә? Ник Балтачларда югалып ятасың, ә? Их, егетләр, килешәсезме? Килешәбез. Кызлар, килешәсезме? Менә йөрәкләргә сарымай булып сарылды тавышың, чын әйтәм. Син бик оялчан ахрыймы? Тормышта да шулаймы син? Ә? Җәвит абый, юк. Җәвит абый. Ияләшмәгән әле, бер ияләшеп китсәң. Әйе, әле ияләнсә. О, ияләшсәк без барыбыз да шулай. Хатын-кыз бит ул шулай. Берәү бер өйдә әйтә икән бит, хатын-кыз, ох, минем хатын, минем хатын болан кебек төз дип әйтә ди. Берсе, ә минеке мәче кебек шундый йомшак, шундый иркә. Өченчесе, минеке дә бер хайван инде дип әйтте. Күрдеңме? Раил, нинди сандык? Ага, Сандык бу. Да. Балтачта мондый сандыклар эшлиләрме, юкмы? Эшлиләр, әлбәттә. Безнең Яңгулда Ифамирой фабрикасы бар. Талдан үрәләр бездә бик матур итеп. Серле сандык. Гади сандыгы. Менә мин мондагы сүзләрне укымыйча әйтә алмыйм, чөнки монда һәрберегезгә дә менә монысы гаеп итмәсләр. Кем әйтә, шуңа җаза. Элек ул бик модада булган. Мондагы әйбер. Рамил. Мондагы әйбер. Рөстәм, син хатыныңны уйлап утырасың ахры. Сандык эчендәге әйбер турында уйларга кирәк. Уйлыйбыз. Бик модада булган. Ул әле дә модадан чыкмый. Аны һәркем сатып ала алмаган. Аны һәркем сатып ала алмаган. Вариантлар бармы? Читек. Юк. Гармун. Аны кулланганда шыгырдап торган тавышы чыккан. Шыгырдап торган. Читектә шул инде, читек түгел дә. Гармунда түгел. Чабата. Элек аны күннән эшләгәннәр. Хәзер инде аны башка материаллардан да эшлиләр. Куртка. Уйлыйбыз. Так. Сандали. Сандали, сандали, аягыңда сандали, сандали түгел тыйма. Яшь күңелеңне тыйма. Перчатка. Давай, давай, вариантлар сездән көтәм бит. Перчатка түгел. Ле. Әйдә. Перчатка түгелме? Ә? Перчатка Кия торган микән? әйберме, Җәвит абый? Кия торган әйбер, сала торган әйбер. Кепка. Кепка. Калфак. Рөстәм. Түбәтәй. Рөстәм. Барда да бар. Бар. Барда якларында бар. Бездә күп әйбер бар. Сездә юк әйбер юк. Ну барда да бар. Әле мин соңгы барганда гына әле шул әйбер белән эме самавырны кайнатып алдылар шул әйбер белән. Ә. Күрек. Юк, кия торган әйбер. Читек белән. Читекне куясың дагын. Но Юрий җафалады. Мин әйтәм, аны Лилия әллә кайчан ычкындырды инде. Җафалыйм әле мин әйтәм, нинди бер берсе түбәтәй ди. Башка Кем белгән, бәлкем элек булгандыр да ул. Но җәмәгать читек. Чыннан да дөрес әйтте. Но Лилия ычкындырды. Мин инде җегеткә карабрак та, аңа карабрак сөйләгән идем дә Рөстәмгә. Ну һаман да, ну бардаларда дирәк, ул да дирәк ни бар. Алар бик сабыр халык, алар әкрен. Ул балтачлар эшләгәнче, ай саба бардалар эшләгәнче балтачлар инде аны 7 кат эшләп куя. Әкрен халык, ну җирдә җиткереп эшли белә торган халык. Шуңа күрә сандык эчендә читек. Но Лилия, җавапны син әйттең. Чөнки монда җазаны үти торган бер җегет бар. Ана аягында читек. Име? Аңладым. Битик әле, булмасын шул җегетнең күңеле китек. Әйдә, Рөстәм. Рөстәм! Ах! бала 3 яшенә хәтле сөйләшмәгән, име? Ага. Ишетәсеңме? Ишетәм. Сөйләшмәгән. Һәм аны бит инде сөйләшмәгәч дөрес түгел бит инде. Теге кайгырасың бит инде. Әй. Больницага алып барганнар, күрәзәчегә. Күрсәткәннәр, менә балабыз сөйләшми, нишләтергә, теге куркалар бит инде әти-әниләр. И күрәзәче әйткән. Менә иң беренче 3 сүз, иң беренче 3 кеше кемне әйтә? Шулар үлеп барачак дип әйтте ди күрәзәче. Ладно, болар кайтканнар өйләренә, хәвлиләр бит инде. Башка теге бәла төште бит инде, нәрсә әйтер, кемне әйтер микән, безне әйтер микән дип. Иң беренче әби дигән. Әбиләрен күмгәннәр, әбиләр үлеп киткән әйе. Икенчесен бабай дигән. Бабайлар да үлеп киткән бит инде. Хәзер малае әтисе белән өйдә генә калган да, малае әти ди икән. Әтисе хәзер бүлмәсенә кергән дә, костюм чалбарларын кигән дә, постельгә яткан. Эй, Ходаем, минем көннәрем килеп җитте микән инде дип ята инде. Һә, хатыны кайтып кергән дә, нәрсә, мужик, кроватьта йоклап ятасың, матур киенеп, анда күрше үлгән дип әйтә ди. Менә шундый хәлләр дә буладыр инде ул, Җәвит абый. Син теге күрәзәче ди, ә? Сугыш бар икән, Җәвит абый. Ә. Сугыш бар икән дә, хә, берәү хат язган инде өенә. Хә, әни салган да укый икән. Менә әни ни хәлләрем бар, менә бездә әйбәт кенә. Менә немецлар наступать итә, без отступать итәбез. Менә немецлар наступать итә, без отступать итәбез. Менә әле генә немецлар наступать итте, без отступать иттек. Аллаһы биргән булса, шулайрак барса, Сабантуйларга кайтып җитәрбез дип әйтте ди. Давай, давай. О, менә, менә шулай. Менә сугыш вакыты, безнекеләр окопта яталар, яшь солдатлар инде куркалар, немецлар һөҗүмгә килә. Шуннан болар инде теге психический атака ясыйлар инде безнекеләргә. Русский сдавайся, русский сдавайся дип кычкыралар ди, тегеләр сеңгәннәр окопка. Бер вакыт немецлар хәйләкәр алымга күчкәннәр. Иван диләр икән. Торып баскан бит берничә Иван бичара. Тегеләрне атканнар. Степан дип әйтәләр ди. Степаннар торып баскан бичаралар теге автоматический инде, боларны атканнар хәзер име. Шуннан теге почмакта безнең өскен татар утыра ди. И Ходаем, я Рабби, мөдәррис дип кенә әйтмәсәләр ярар ди. Яра, сугыш вакытына да кереп киттек. Менә өйләнешү темасын да кузгатып алдык, җәмәгать. Шуңа күрә күрәзәчеләрне дә, между прочим, теге бер Рәсәй кызы чит ил кешесенә кияүгә чыккан. Шуннан соң теге чит ил кешесе әйтә икән, Рәсәйдә гел сихырчылар, күрәзәчеләр генә яши дип әйтә ди. Нишләп? Менә дип әйтә ди, күзгә арпа чыккан ие. Чит ил кешесе инде курка инде андый нәрсә булса, ул алар табибка барырга ашкыналар. Я берәр нәрсә инде, врачка барырга кирәк, име? Ә бу Рәсәй кызы миңа күкеш күрсәтте дә, күзгә 3 тапкыр төкергән, бетте дә куйды дип әйтә. Шуңа күрә мин куркам, Рәсәйдә бөтенесе дә күрәзәчеләр, сихырчылардыр дип әйтә. Шуңа күрә ярар. Исән сау булыйк, сәламәт булыйк. Мәзәкләрегез өчен зур итеп рәхмәт. Менә теге сугыш темасы дигәч инде, хәзер инде сугышлар булмасын. Теге бер яшь кенә лейтенант училище бетереп, военный училище, хәрби училище бетереп, бик җәһәннәм тишегенә бер частька хезмәт итәргә барган. Ну, барып кергән чемоданына күтәреп, тегендә каршысында бер старший лейтенант килә икән. Исәнмесез, исәнмесез. Мин шундый-шундый кеше, менә хезмәт итәргә килдем. Ничек монда хезмәт? О, монда хезмәт әйбәт дип әйтә ди теге лейтенантка старший лейтенант. Монда хезмәт әйбәт. Монда ел саен бер ни исем, звание. Ә нишләп сез ничә ел хезмәт итәсез? 4 ел. Ә нишләп сез һаман старший лейтенант дигәч, ә мин монда полковник булып килгән идем дип әйтә. Җәвит абый, чит ил дигәннән шулай американец белән урыс үлеп китәләр. Үлеп китәләр дә Ходай Тәгалә каршына килеп басалар инде болар. Басалар да хәзер Ходай Тәгалә сорый американецтан, кайсы тәмугка керәсең? Русныкынамы, үзегезнекенәме, Американыкынамы? Мин патриот ди американец әйтә, мин үземнекенә керәм, Американыкына. Ярар. Рустан сорый, кайсысына керәсең? Американыкынамы, русныкынамы? Рус әйтә, нишләп, мин дә патриот, мин дә үзебезнекенә керәм ди. Ярар. Ну, нәрсәсе белән аерыласың болар дип сорый урыс. Ну, аерма юк ди, Ходай Тәгалә әйтә. Менә иртә белән торасыз, бер чиләк таш ашыйсыз, аннары көне буе ничисегез килсә шуны эшләгез. Ну, ярар. Хәзер бер өч айдан болар очрашалар американец белән урыс. Русский сорый инде, ни, урыс сорый. Ну, ничек сез анда? Ник менә Ходай Тәгалә әйткәнчә, иртә белән торам, бер чиләк таш ашыйм. И аннары нәрсә эшлисе килсә, шуны эшлим. Американец сорый инде урыстан. Ну, сездә ничек ди? Ну, бездә Рәсәйдәге сыман, я чиләк юк, я таш җитми дип әйтә ди. Рима, җегетләр сөйли, синдә дә берәр мәзәк бармы? Тормышта булган бер хәлне сөйләп китәм. Менә шунысы күңелле дә бит инде аның. Шулай бер вакыт бу инде бер ничә 7-8 ел бардыр инде бу хәлгә. Шулай итеп бер Камзавод дигән авыл бар безнең кечкенә, шунда концерт белән киттек. Безнең ул вакытта анда әле бик иске клуб ие. Хәзер концерт башланыр вакыт җитте. Хәзер безнең бер артистыбыз бар иде, безнең элекке директорыбыз инде ул име. Шул аппак костюм чалбарлардан, бу безнең баянист инде. Чыгып китте хәзер. Хәзер егетләр, кызлар башламый торыгыз, мин бәдрәфкә генә чыгып керим дип, бер ишек тапты да чыгып китте бу. Бер вакытны яңгыр яуган көзге ягы бу, салкын, пычрак. Теге баянистыбызның баскычы булмаган, төшеп киткән пычракка, кап-кара булып керде бу. Шуннан соң концертны тагын әзрәк халыкны көттереп, яңадан баянистыбызны киендереп, концертны шулай итеп башладык. Киптергәнен көтеп. Бик күңелле хәл булды. Үзе исәнме соң бу кеше? Исән. Әйе, менә бүген. Актанышныкы. Ул килә, Актаныш егете. Безнең директор булып эшләде ул ничә ел. Әйтәм, ул шул баскычтан жыгылып төшеп үсми калган, бәләкәй генә калган бит. Сөйлә әле бер мәзәк. Театрда эшләгән кешедә мәзәк булмыйча мөмкин түгел. Авыл темасына кире кайтам инде мин. Авылда шулай бер олы апа ялгызыңа калган, моның ире вафат булган. Шулай күп вакытлар үткән. Үзе генә ялгызыңа тора алмый бит инде, тем более авылда мал-туарын карарга кирәк дигәндәй. Ярый бер-ике ай үткән, моңа күршесе кунакка кергән чәйгә. Эй, теге сораша икән, ну, ничек соң инде, ничек ди икән? Нәрсә ничек, нәрсә ничек күршекәем? Ну, мулла белән иншалла, иншалла дидең, дип әйтә ди. Ну, ну, трактористың белән ничек соң дип әйтә ди. Эй, трактористым, акыра, бакыра, тракторым кая дип төне буе шашына дип әйтә ди. Менә шулай, ах. Шулай. Ну, егетләр, кызлар, тагын Мин дә бер спектакль куйгандагы әкәмәт хәлне сөйләп китим әле. Мин үзем балалар бакчасында эшләдем 25 ел дидем бит, но мин гомер буе сәхнәдә йөрдем үзе, Аллага шөкер. Чөнки минем булачак килендәшем клуб мөдире иде, Сәлим апа. Инде мин аңа ярырга тырыштым теге килгәнче, ул сызгыруга йөреп килеп җитәем. Бер вакыт без Өти балак дигән спектакль куйдык. Өти балак инде Сәлим апа, бер алдынгы шоферыбыз, ферма мөдире. Миңа нишләптер һаман шул я бер усал роль бирәләр, я бер бозык хатын ролен бирәләр, үзем алай андый түгел мин. Шулай спектакль башланды. Хәзер Өти балак Гөлүзә янына завфирма керде, сөйләшәләр, сөйләшеп бетерделәр. Завфирма чыгып китәргә тиеш, мин атылып кереп теге Гөлүзәнең чәченә ябышырга тиеш, иремне аздырасың дип, ни теге чыкмый, ни мин керә алмыйм. Хәзер бу рольгә керде дә тагы теге завфирма. Кайчан дигән ул сиңа һаман завфирма булмыймы? Утырды. Хәзер Гөлүзә инде Сәлимә апа килде, чыгып кит. Чыгып китте инде. Теге үзенә сүзен әйтеп җибәрәләр дип аңлап, әйдә бар чыгып кит дип кинәнеп кычкыра иде. Шуннан соң тегесе дә куркып калмады. Инде сәхнә артыннан без чакырабыз чык дип җилтерәтеп эләктереп алды. Нишләп мин чыгыйм, әйдә бар әле син чыгып кит дип җилтерәтеп алып китте аны егетләр. Тиз генә сурып алдылар сәхнә артына һәм шул минутта мин атылып чыктым сәхнәгә. Моннан дәвам иттек инде. Ну бер халык рәхәтләнеп егылып көлде инде. Менә син болай сөйләгәндә мин дә куркып куйдым. Чыннан да бик башта карап торган, ә болай сөйләшкәндә, ну болай образга кергәндә син дә бик куркыныч. Бик куркыныч. Ирең Алла ярдәм бирсен. Юк, Аллага шөкер. Аллага шөкер. 29 ел. 29 ел. Мин театрда гына шулай җавый. Шулай гына. Юк, юк, шаярып кына әйтәм. Чыннан да ирләргә әйтмәсәң, бер сүздә ирләрне кыздырмаска гына кирәк. Ике кайнана, бер кайната белән яшәдем. Әтиебез әле дә исән, Аллага шөкер, 91 яшь тулды. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Яшәтегез инде, аның пенсиясе күптер. Аллага шөкер. дуслар килгән җыр тыңларга. Нинди җырлар җырларга? Бездән бер җыр, сездән бер җыр. Кара каршы җырларга. Эх, кара күз, кара күз, замечательная, Россию кирәк, замечательная, эх! Ак чемодан, кара чемодан, икесен дә яратам. Шәһәрдә эшсез ятканчы, авылда эшләп ятам. Эх! Замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Ветер дует, ветер дует, ветер дует севердан. Күрше авыл егетләре чик повыше сыердан. Замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Коронавирус, карантин. Үтте бит үзәкләргә. Акча калмады инде. Маска перчаткаларга. Вот именно! Вот именно! Акча калмады уже. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре Миннәхмәт, заманалар бик рәхәт, хөкүмәткә бик рәхмәт. Ай, кара күз, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Эх, кара күз, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Эх! Вакытың булса киләр, ясыйк репетиция, йөрәкләргә төште инде самоизоляция. Замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Эх! Сәгать сукты 8-не, сикереп чыктым диңгезне. Сез дә безне онытмагыз, без онытмабыз сезне. Онытмыйбыз! Замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре Рәфәгать, безне чакырып кунак иткән Җәвит сиңа мең рәхмәт. Ай, рәхмәт, рәхмәт, ай, рәхмәт, рәхмәт. Ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Алай итеш булмасын, булай итеш булмасын. Без килдек тә кунак булдык, Әйе, итеш булмасын. Эх, кара кош, кара кош, замечательная, Ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Эх, кара кош, кара кош, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Эх! Ай, Җәвит абый булдыра. Ай, рәхмәт, ошадыгыз күңелләремә, нәкъ Балтачларча булды бу. Шул кадәр әзерләнеп килгәнсез. Узыш, узыш, ай, ужас. Зур итеп рәхмәт. Үзебезгә үзебез кул чабыйк әле. Бераз. Ай, молодцы! Да. Иртән торсам уйларымда, кич ятсам төшләремдә, моң белән тулы бит минем мәхәббәт хисләремдә. Җилфер, җилфер, җил исә, бәгырьләрне уй кисә, тиз генә арынам димә, җаныңа сагыш тисә. Җилфер, җилфер, җил исә, бәгырьләрне уй кисә, тиз генә арынам димә, җаныңа сагыш тисә. Син дә мине яратасың, мин дә сине сөярмен. Синең кебек мин дә шулай сагынулардан көярмен. Җилфер, җилфер, җил исә, бәгырьләрне уй кисә, тиз генә арынам димә, җаныңа сагыш тисә. Җилфер, җилфер, җил исә, бәгырьләрне уй кисә, тиз генә арынам димә, җаныңа сагыш тисә. Ничекләр бергә булырга табыйкчы бер чарасын, ничекләр соң якынайтыйк бу ераклык арасын. Җилфер, җилфер, җил исә, бәгырьләрне уй кисә, тиз генә арынам димә, җаныңа сагыш тисә. Җилфер, җилфер, җил исә, бәгырьләрне уй кисә, тиз генә арынам димә, җаныңа сагыш тисә. Җилфер, җилфер, җил исә, бәгырьләрне уй кисә, Арынам димә, җаныңа сагыш тисә. Җилфер-җилфер җил исә, бәгырьләрне уй кисә. Тиз генә арынам димә, җаныңа сагыш тисә. Ой, җәмәгать, Лилия Закирова. Болай кылансаң, точно буласың Шакирова. Рәхмәт алкышлар Лилиягә. Ай, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кунаклар. Шул кадәр сезнең белән рәхәт, шул кадәр. Лилия, рәхмәт җырың өчен. Менә аңлаган кеше аңлар име? Ирең генә көнләшмәсен, ярыймы? Көнләшми. Көнләшмиме? Ярар, Аллага шөкер. Беләсезме кем көнләште? Менә бу кеше. Йөзен чытып утыр. Шуңа күрә көнләшеп утыра. Шәһәр әйтәм, дуслар. Исән сау булыйк, сәламәт булыйк. Ә инде бүгенге ерак араларны якын итеп килгән өчен Балтачларга бары тик иҗади уңышлар, киләчәктә дә юлларыгызда һәр вакытта да яхшы кешеләр очрасын, эшләрегез уң булсын, театрыгыз гөрләп торсын. Амин, шулай булсын. Дом культуралары, мәдәният учакларында һәр вакытта да тамашачы булсын, сәхнәләрдән җыр-моң, уен, көлке төшмәсен. Сезнең инде агит бригада машинасы һәр вакыттагыча ветераннарга да эшләп торсын. Кая барасыгыз килә, шунда исән сау барып, исән сау йөреп кайтыгыз. Ә инде кәмит Җәвиткә килгәндә машинам ватылды дигән идем. Җәмәгать, хәзер ватылуына да шатланып бетә алмыйм. Запчасы да кирәкми, чурты да кирәкми, искрасын да эзләп йөрмә, ярамы? Сезнең белән әле тагын бер 3 сәгать утырыр идем. Рәхмәт барысы өчен дә. Рәмис, сиңа рәхмәт. Лилия бәгърем, сиңа рәхмәт. Сезгә рәхмәт, Җәвит абый. Рамил, сиңа рәхмәт. Рөстәм. Әйдә, дуслар, бүгенгә саубуллашабыз. Исән сау булыгыз. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз, хушыгыз. Без сезне яратабыз. Сез яратасыздырмы, юктырмы, әмма дә ләкин I love you. Fantastic. Okay, Google.